Тарапа, siz үзегез Казанда туып үскән кыз, Казанда әтиегез, әниегез булган. Ә менә еш шушы Тутай авылына кайтам дисез. Нигә сез бу авылга кайтасыз? Чөнки бу авылда минем кадерле дәвәнкәем туганнар, үскәннәр, гомер иткәннәр. Мин алар хөрмәтенә, аларны яратып, аларның туганнары янына, менә хәзер безнең 3нче буын, хәзер мин кайткан кешеләр, безнең 3нче буын кардәшләр. Безнең бабайларыбыз бер туган. Шуңа күрә яратып кайтам бу якларны. Гомумән бу яклар шундый матур, тырыш, халыклы, мәрхәмәтле, шәфкатьле, йомшак кешеләр белән тулган бу район. Шуңа күрә мин бу районны яратам, һаманда кайтам. Туганнар да минем шушында, башка туганнар юк. Әнә Фатихлар, әнә Гайшәләр, Сидиқалар, әнә Фатихның балалары, әнә Роза Җиһаннар, һәммәсе дә мин бала вакытта Казанда бездә турып киткән кешеләр алар. Без аларны һәммәсен дә асрадык, һәммәсен дә үзебездә туттык. Эшләргә кертеп, эшләп алар бездә турып киткән кешеләр. Һәммәсе алар миңа якын. Гомумән, бу авыл халкы шул хәтле тырыш, шул хәтле ямле халык, алар бит менә йомшак кына әйтеп сиңа әй дип дәшмиләр. Наны дип дәшәләр. Наны. Акылым, наны. Ашайлы наны дип йомшак кына. Алар бик йомшак халык. Бер вакытта шундый бер хәл булды. Кыйып яңгыр яуган вакытта шушы авыл халкы эшләренә телогрейка киделәр дә кырга чыктылар да киттеләр. Мин хайран калып карап торам. Нишлиләр булар шушындый эт чыкмаслык көндә дип. Кырга чыкканнар да теге лафет белән урып салган будайны торгызып яңгырдан коткарырга чыкканнар торгызып һәммәсен дә көлтәгә бәйләп утыртып куйдылар да, аның каравы икенче көнне җиллек көне, икенче көнне ул будайлар бик матур кибеп тордылар. Колхозчыларның өйләрендә менә шундый бөртек зур бөртекле будайлар кибеп яттылар. Шул хәтле күңелле. Аннан соңна мин аңладым үземнең буларның ни өчен шунда яңгырда кырга чыгып киткәннәр. Сарапа, гомумән авыл халкы игенең бер бөртегендә әрәм итми. Әрәм. Сарапа, сезнең үзегезнең семьягызда, гаиләгездә ата-анагыз музыкант булдылармы? Сез ничек музыка дөньясына килергә уйладыгыз? Безнең әткәйне 11 яшьлек бала чагында Архангельский дигән рус шәһәренә приказчиклыкка, малайлыкка биреп җибәргәннәр. Бу инде юктан да түгелдер, Мәсгудә. Бу инде бер ашаучы кем булсын, бер кашык кем булсын дип, теге крестьянның ярлы вакытында, мискин вакытында әткәйне җибәргәннәр. Әткәй шунда үскән. Аннан соң Казанга кайтып өйләнгән, минем әнкәйне алган. Минем әнкәй бик оста гармунда уйнаучы, үзе йырлаучы, тавышы. Яшьтән үк музыка белән Инде без әнкәйдән күрмәкче һәммәбез дә җырлап үстек. Бөтен балалар җырлап үстек. Безнең барыбыз да җырчылар идек, гармунчылар идек. Мин 6 яшьлектән гармун уйный башладым. Аннан соң пианино уйнарга өйрәндем. Җырлар иҗат итү кайчан килде? Безнең әткәй бик тырышты бу мәсьәләдә. Менә безнең әткәй урыс дип әйтим инде, молодец безнең әткәй. Чөнки ул безгә һәрбер журнал, китаплар, бөтен нәрсәләрне ташып кына торды өйгә. Без кичкенәдән укып үстек, журналлар белән танышып, бөтен дөнья хәлләре белән танышып. Менә шуларны җырлап, уйнап үскәч, шуларны ишетеп үскән бала ничек җырчы булмасын да, ничек музыкант булмасын. Композитор да булмасын. Минем шушы кырларда бик күп көйләрем чыкты. Билгеле нинди матур кыр басулары. Шушы көйләрдә мин чишмә ниләргә барып, ничек диләр әле? Җырак кырларга барып, су буйларында, тегермән буаларына төшеп,
kişilerden kaçıp, özüm gına tabiat bilen sileşip, sirleşip, gözümden yaşlar ağızıp, kuvlumnu saflandırıp, bik kupkiler, meselen, yürek sırı, şuşunda tudu. Ondan son, dünya matur, dünya king diyen ki, şuşu kırlarda çıktı. Ondan son, Qaytamında tuğan üsken ilime, ol şuşu kırlarda çıkkan ki... Nakşuşay tutay oğluna bağışlangan zırdır da. Tutay kırlarında çıkkan ki... Ondan son, min gımımen şuşu rayonunu yaratam. Onun mine şıkırı da var, urmanı da var, uysu yerleri de var, kırları da var. Şu hatlı yemli rayon bu. Ondan son bu rayonda halık tırış. Kıyaş batıp bara. Halık kırda. Şu hatlı tırış halık. Alardan işe gidip yaratmışsın da. Bunlarga bağışlap, jırlar bağışlamışsın. Yılda Tataristan hükümeti meni jiberdi Moskvga okurga konservatoriyaga. Ana jiberuning sebebi şul, men o'qituvchi bulasım kelib, pedagogik texnikumda o'qib yurdim Qozonda. No, şul yıllarda 21 yıllarda bir zo'r ochliq bo'ldi. İdil bo'yinda. Bütün avulu bilan ko'chib ketdilar. Şu açlıktan kaçıp Srednyi Aziyalarga. Şunday ağır vaqtda Sovet vlasti muzika turunda o'ylagan. Sizni Moskvaga jiberdi. Eyye. Mine hazır aytam. Mine şu vaqtda Urallarda, Sibirlerde bizim Tatar halkı bik taraldı şunda ikbekке. Açlıktan kaçıp. Mine şu vaqtlarda men o'qitgan texnikum bik motor spektakl oynadık. Xonlar turmuşunu. Bu Sikit degan spektakl. Şu spektaklda men xon qizi bo'lib o'ynadim. Hem bek o'ngishli boshqarg'ash meni Moskvaga konservatoriyaga o'qirga jiberirga bo'ldilar. Mana shunda men konservatoriyaga ketdim. Konservatoriyada 1922 yildan 28 yilga xatli o'qidim. Ondan so'ng hozirgi G'aliyaskar Kamal teatrına qaytib ishga kirdim. Shunda muzikalniy asarlar eserlerde oynab yatqanda bizim hükümetimiz Tataristan hükümeti çıkardı şunday karar. Bizge muzikalni teatr kerak, operli teatr kerak deb bizni jiyib aldılar da yanadan men o'qib qaytgan konservatoriyaga yanadan jiberdiler. Şunda men yanadan o'qib qaytib, mana hozir bugungi kunda İrik meydanında basıp turadigan Bik Batur Mahabet Musa Jalil ismindagi motor opera teatrının birinchi perdelerin açıp jibergen birinchi qarlıqaşlarыбыз. Salih Saydashov sizga bek yaqin do'st bo'lgandir. Muzaffarov, Zahid Habibulin. Birinchi kengashlar bergan kompozitorlardir da bit. Onlar bilen biz birga o'qib girdik studiya zamanasında. Onlar kompozitorskiy fakultetda o'qidilar.
Min indi, biz indi yırçılık fakültetinde okuduk. Birge oralaşıp yürüdük. Onlar birinci yazgan kilerin hemisi bizge tuttururlar. Biz yırdıdırıyık onların kilerin. Sayrasan Duvaş, Yircilegim, Kuracilegim, Muzaffarov, yine böyle mina bir de anı var. Ondan sonra biz Musa Celiller bilen birge okuduk bitindi Moskov'da, Ulda Moskov'da üniversitede okudu. Jurnalist. Biz aralaşıp yürüdük. Ol bizden spektakellerimiz hakkında, konsertlerimiz hakkında recenziyalar yazadırıyor. Şöyle edip, benim işaşlar bir kubuldu indi. Hatta men işaştım Stanislavski bilen. Benim işaşlar bir kub. Stanislavski gına tugil. Anda Nejdanovlar bilen, Sobinovlar bilen, Eichenwaldlar bilen. Meni okurga bargan vakitte hatta Mayakovski isaniydi eli. Onun leksilerini, onun şiir kişilerine şabadırıyıq. Sarapa, sizin sanap qaraganıgız barmı? Neçe jir siz ijat etdiniz öz ömrüngizde? Bik köptür bit. Köp kiler indi. 300'den artıp gitti. Çünkü men bit kilergine yazıp kalmayayım. Men tiyatrlarga afarmlinler yazayım. Spektakellerge. Müzikal spektakellerge. Bir köp tiyatrlarga. Akademический tiyatrga, Galeska Kamal tiyatrına, tiyatr, komediya, drama tiyatrına, Minzala tiyatrına köp yazdım. Elmat tiyatrına yazdım. Opera tiyatro içinde. Opera tiyatro için hali 2 müzikalni komedi yazdım. Birisi, ikincisi Muhabbet Jiri. Ondan sonra hali Ufağa da şakırdılar. Ufağa da barıp bir müzikalni aframlini yasap kayttım. Bir spektakelge. Unuttum indi spektakelin ismin. Şularını hemsini birge jiysan, 300'den de artık kiler jiyla.